Сәлем телевизор караучы дуслар. Сезнең яраткан җырларны үзенә җыйган топ клип тапшыруын башлыйбыз. Сез TMTV каналын карыйсыз һәм сезнең белән мин, Рената Тей. Һәм бездә премьера. Әйдәгез әле топ клипның яңа катнашучысын каршы алыйк. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая. Син моңайганда, җаным моңая. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Динара Сәйдбатталованың TMTV Production белән төшерелгән клибы күпләрегезнең күңеленә хуш килде. Әлеге клип шактый тавышлар җыеп инде ничәнче атна хит парадыбызда ныклы итеп үз урынын яклый һәм саклый.
Eke Allah Eni kula salgan ul aşlarını Sağıştıla күзләр Кот-катукай Күз яшьләре тамалган Хатларына Аяз көндә дулый ярсыйда Салкын җилле җанны өшетә Тәрәзәгә кара чит җирләрдә Ятим җаннар өйдән хәбәр көтә Çıksın diye kıyaş zengir gökte Adımların sanap yol boyluydu Edi koyda diye neni bağla Koyşan koyda ol deyip sırrıydı Аяз көндә дулый ярсыйда Салкын җилле җанны өшетә Тәрәзәгә кара чит җирләрдә Ятим җаннар өйдән хәбәр көтә Тәрәзәгә кара чит җирләрдә Ятим җаннар өйдән хәбәр көтә Ятим җаннар өйдән хәбәр көтә Тапшыруны карамый калган булсагыз, tmtv.tatar сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Әлеге сайтта шулай ук сезнең яраткан җырчыларыгыз, шоу-бизнес турында яңалыклар да бар. tmtv.tatar сайтына рәхим итегез. Сәләмәтурым, біз сенің белән инде күптән таныш. Һәм мин сине алып барасым килә. Миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт. Минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Моң дарьясы ағлада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылый әллә шарыларым шаны йөрәктән Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митхо. Әйтегезче, кемнәр тапкан, кемнәр уйлап чыгарган Моңлы итеп шаралар шаралау шигырене кигә салган Моң дарьясы ағлада минем күңлем түреннән Дуслар бергә шарылый әллә шарыларым шаны йөрәктән Моң дарьясы ағлада минем күңлем
Jırlağısız ey dostlarım Bulğanda jırı dünyada Mağ deryası ağlara Benim köngülüm türünden Dostlar birge jırlı galle Jırlarım şanı yürekten Mağ deryası ağlara Benim köngülüm türünden Dostlar birge jırlı galle Jırlarım şanı yürekten Mağ deryası ağlada Benim köngülüm türünden Dostlar birge jırlı galle Jırlarım şanı Mağ deryası ağlada Benim köngülüm türünden Dostlar birge jırlı galle Jırlarım şanı yürekten Mağ deryası ağlada Benim köngülüm türünden Dostlar birge jırlı galle Jırlarım şanı yürekten Ayda birge jırlıyız Ayda birge biliybiz Jırlarım şan yürekten Aida'ны ишетеп тә, күреп тә беләбез. Аның иҗатын яратабыз. Гомумән, үз өстендә эшләгән артист үз дәрәҗәгә ия минемчә. Бүген дә Аида иң-иңнәр арасында. Исеңдәме дип җырлый Аида. Әйдәгез, сүзне үзенә тапшырыйк. İsindəmi yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatamıyorum o hisler isimde İsindəmi yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatamıyorum o hisler isimde İsindəmi qışlar mağna damlap Ötkərdik biz yazgı kişlərni Oylarımız hər şoq bir bulsa da Yaşırdık biz suyu hislərin İsindəmi yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatamıyorum o hisler isimde İsindəmi yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatamıyorum o hisler isimde Исеңдәме дустым серләр уртак Сүзләребез безнең бер иде Гомер үткән юллар кисешмәгән Бүген безнең сөю юк инде Исеңдәме йолдызлардан бергә Җыйды без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Анатомия ул хисләр исемдә
Düşlerimde Haman seni görem Anlatılmay ol hisler isimde İsimdeme Yıldızlardan birge Jiyaydı Biz tanış isimler Düşlerimde Haman seni görem Anlatılmay ol hisler isimde Күпләрнең яраткан җырчысы Әбри Хәбриев. Кем? Әмінә ул бәхетнең ни икәнен белә. Ике бала әтисе, яхшы ир, тормышта үз урынын тапкан артист. Безгә дә бәхет дип аталган җырын тәкъдим итә ул. Карыйбыз. Одумайся, дура. Назад пути не будет. Сама будешь просить. На коленях же будешь молить. Деньги же рано или поздно закончатся. Я тебе еще раз повторяю. Это было еще до тебя. Вернешься, будешь умной девочкой. Знаешь, наверное, ты прав. Таң шығында бәхет таптым бүгін Сен қалдырып кеткен едің Янар бір ноқтасы қалмағанdır Бір яшасын енді дейдің Gül üstünde susap yatkan bəxit Şunday tansıqıl senidinme Məngü yaşatırga bəxit gülüm Yürek nazın anla ürünme Serlenip şaşıp şu bəxetini Kollarıma ağaç gülüdünmü Min öpkəmgə tacın günləşüdən Şul güllərini tap-tap yürüdünmü Gül üstünde susap yatkan bəxet Şunday tansıq ol senidinme Məngü yaşatırga bəxet gülüm Yürek nazın anla ürünme
yüreğime Emin tanışığında bəxit tapdım Sen kaldırıp gitken ideyime Gül üstünde susazlatkan bəxit Şunday tanısın seni denmez Məngi yaşatırgən bəxit gülüm Yürek nazına öğrenme Məngi yaşatırgən bəxit gülüm Yürek nazına öğrenme Yürek nazına öğrenme Tanışığında bəxit tapdım bugün Şallı yigiti Рамил Закиров. Onun hitlerin işitmegen bilmegen kişi yoktur. Sir itip kine iten. Соңғы арада ул әле юмор өлкәсенә дә тартыла башлаган. Рамил, иң мөһиме җырлавыңны ташлама, яме? Җырла, Рамил, җырла. Sinde gene qara jemir şəşlər Endəşkəş işitəm şikər sözlər Ay şunday təmli Üzü bir nişek bulmay Düzüb şeşeklər ata Bizning yaş yüreklər Qaraqay təmleme Birgən erinlər qarama Birsinə Varlığın күзләр Diləştəy yüzünlə Şımırtay kirfiklər Üzündəy Sirinlər alıp baram sina Par kilgen çiyeler Ay şunday təmli Üzü bir nişik bulmay Düzüb süyüde bata Bizning yaş yürekler Qaraqay təmleme Birgən erinlər qarama Birsinə varlığın күзләр Diləştəy yüzünlə Şımırtay kirfiklər Üzündəy Sirinlər alıp baram sina Bilen bir tıyılmay tiller Atlagan izinde üse güller Oy şunday təmli Üzü bir nişik bulmay Düzüb süyüde bata Bizning yaş yürekler Qaraqay təmleme Birgən erinlər qarama Birsinə varlığın күзләр Diləştəy yüzünlə Şımırtay kirfiklər Üzündəy Sirinlər alıp baram sina Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде. Минем җырны тыңлайлар бит. Юк итсеннәр кешеләр нормально. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Qaraqay təmleme Birgən erinlər qarama Birsinə qarlaran күзләр Diləştəy yüzünlə Şımırtay kirfiklər Üzündəy
Татар эстрадасының алыштыргысыз җырчылары дип әйтер идем киләсе дуэт турында. Алар үз исемнәрен булдырып, татар шоу индустриясында үз урыннарын тапканнар исемлегеннән. Булат Бәйрамов һәм Ләйсән Гимаева. Карыйбыз, тыңлыйбыз һәм тавыш бирәбез. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, жеңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Айгөл Закирҗанова урынында таптанып тормый. Җырлар яздыра, яңадан яңа клиплар төшерә. Эшенең нәтиҗәсе ул топ клип тапшыруының алдынгы рәтләрендә булыр. Иң яхшы клиплар исемлегенә синең клибын эләккән икән, димәк, син дөрес юлда. Айгөл Закирҗанова, үтәр еллар. Ялгыш карашына хак сүзләре керде. Ятылар бозды безнең араны. Миңа гына сөеп баккан күзләр, нигә диеп ятка карады. Үтәр айлар, узып китәр еллар, яраларны вакыт дәвалар. Сине искә алып кайчагында, сызлап куяр иске яралар. Үтәр
Sızlap koyar iske yaralar Gazaplanıp üte her bir günün Şiddet yarılar senin kuşakta Niye indi meni saylamadın Bürülep yanam kaynar uşakta Üter aylar uzıp gider yıllar Yaralarını vakit davalar Seni iske alıp kayşağında Sızlap koyar iske yaralar Her bir gün seni uylap uzan Tağın arata sensiz irteller Yürek cevap tabalmay yarısına Aralarda bizning kirteller Üter aylar uzıp gider yıllar Yaralarını vakit davalar Seni iske alıp kayşağında Sızlap koyar iske yaralar Üter aylar uzıp gider yıllar Yaralarını vakit davalar Seni iske alıp kayşağında Sızlap koyar iske yaralar Seni iske alıp kayşağında Sızlap koyar iske yaralar Топ клипнің шираттағы резиденті Альберт Валиулин. Әлігі артистның тамашашының көңіліне хош келуі бір дә искитерлік түгел. Тауыш бар, моторлықны берген, жырлары нәқ үзібізше баянға. Араларға ят кіртмәм жырына түшірілген клипні әйдәгіз біргелеп қарайық. Sizga посылка? Миңа? Кімнен? Мында язылған қартлар ертінен. Сау болыңыз. Рахмат. Yakın edem Üzelerde ışkınlar Kalmağan Kayşandır Dürülegen uşakının Yalkını Sürelip yugalgan Gıdırlar Bitsin siz ütilgen Tırmışlar Şaylanıgan bir küpeden İndi min
Тормышылар игізілеп парылаған Бей ғұмыр түзілеген бәқітінің Шепілерін түзәрге yolu қоймам Ғұмырлер бітсінесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпітен Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok кіртімем Ғұмырлер бітсінесіз өтілген Тұрмышылар жайланған бик күпітен Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok кіртімем Енді мен жүрегім түрінем Ятыларыны хиш кіртімем, yok кіртімем Ятыларыны хиш кіртімем Эльвира Мифтахова «Эрит» жыры белән топ клип тапшыруын дәвам итә. Мәхәббәт, матурлык, хис белән тулы клипка тавыш бирергә онытмагыз. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм.
Топ клип тапшыруында ең яхшы клипларны барлауны дәвам итәбез. Иркенләп утырыгыз, әзерләнегез һәм каршы алыгыз. Сезнең игътибарга чираттагы клип. Ой, йөрәгем, шул йөрәгемә сердце булмады. Зачем йөрәкне сен минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син не давал. Синең бөюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә. Ой, кил син яныма, авызыңны папитим, йөрәгемне ачып, любовь морковь сиңа айтим. Синең билләрең менә ичмасам аппарат, сине күрсәм мин бик рад. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Минем мыегым синең карашыңны урлый, сиңа иркәләнәм, песиккә мырлый. Синең яныңда онытыла хәтта хандрус, тагыз калиус, неврус, калирус, варикус, пантилус. Ой, йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Сикерә. Дуслар, клипларның язмышларын сіз хәл итәсез. Тавышларыгызны tmtv.tatar сайтына кіріп қалдыра аласыз. Һәм кем белә, сезнең тавышыгыз бәлки хәл иткеч булыр. Ә яраткан җырчыгыз хит парадыбызның беренче урынында ия булыр. Кояшка үрелгән гөлләрдәй, күңелем бер сиңа тартыла. Якынаем сиңа
süyemmin Seni gene deyip aytalı Ömür boyu sen deyip yaşarman En baxtli kishi aytalı Ömür boyu sen deyip yaşarman En baxtli kishi aytalı Uşlarıma salıp yeragim Riza degan sözüm aytaman Köngülümde küpmen az bolsa Barın sina bülek yetermin Uşlarıma salıp yeragim Riza degan sözüm aytaman Köngülümde küpmen az bolsa Barın sina bülek yetermin Köngülümde küpmen az bolsa Barın sina bülek yetermin Tizden birinchi o'rin egasin ochiqlarmiz. Әліге бүгінгі шығарылышыбызның клипларын тағын bir qat qarab o'tik. Жылы сөзлер, әнкәй сөзләре Иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре Иң йомшак куллар, әни синеке Иң туры йөрәк, әниемнеке Аяз күндә дулы ярсыда Салкын җилле җанны өшетә Моңдыр ясы агылада минем күңелем түреннән Достлар бергә шарлый галлә җырларым шаны йөрәктән Сендәме йолдызлардан бергә җыя иде без таныш исемнәр Төшләремдә һаман сине күрәм Онытылмыйм ул хисләр исемдә Gül üstünde susar yatkан бәхет Шундый танысы ул сине өйрәнмә Мәңге яшәтергә бәхет гөлем Йөрәк назын аңа өреймә Каракай тәмлеме берлегән иреннәр карама Берсенә барлыгын күзләр Биләштәй йөзеңлә шымыртай керфекләр күзеңдәй Сириннәр алып барам сиңа Тормыш мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Бергәләп яшәү рәхәт Янда дуслар булганда Мәхәббәт белән тулганда Яхшы кәеф булганда Йөрәкләр янып торганда Үтәр айлар, узып китәр еллар Яраларны вакыт дәвалар Сине искә алып кайчагында
Искиткеч көчле тавыш иясе Сөмбел Билалова. Топ клип тапшыруының йөзек кашы дип әйтсәм, каршы килмәссез дип уйлыйм. Лирик җырчыдан лирик җыр. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Йылмайып бер көлгенә, күңел гөлгенә, йөрәккә утлар яккан, ул бит җаным син генә. Очрашулар көткенә, кил дип әйт генә, матур тормышның юлын минем белән үткенә. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Уйларым синең янда, йокысыз таңда, мәхәббәт һәм син дә мин, калабыз бу җиһанда. Каршы алла ай юлы, шатлык туп-тулы, татлы хыялның барсын, сөйлим сиңа бу юлы. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма, көттеме дип кагыл минем кулыма. Шуның белән шул. Шәп клипларны барладык, матур җырлар тыңладык. Хәзер инде сабылышсак та була. Сезнең белән мин Рената Тей булдым. Киләсе очрашуларга кадәр.